Баш радиоһы тәҡдим итә. Хайырлы сағаттар республика. Хөрмәтле яшьтәр, телевизордың кадерен белегез. Без баласакта мәсәлән балас карап үстек. Әйткәндә, егеттәр, мен акыллы телевизор һатып алдым әле. Шунан нисегрәк эшләй? Сәяси тапшырулар башланһа, тавышын һүндерә. Ә инде теге өсәү башланһа, быйсыга күсерә. Шәп телевизор. Экранның уң яктагы өске мөешендә оскан кош, ә экранның үҙендә осырга әҙерләнгән бөркөттәр. Димәк, без башлайбыз. Хәйерле юл. Остык. Егеттер, безгә яхшырак, кызыграк, остарак шаярта башларга кирәк. Мин әле эш хакын кәмей башланым. Юк. Күрше илдәрдә оста шаярткандар ниндәйдер шәп урынга дәгъва итә ала бит. Әлегә Ямил безнең сәяси амбициялар ул авыл старостаһы, я булмаһа управдом кимәлендә генә. Шуңа күрә без үз эшебездә калып, яңалыктарда барлай торыйк. Менә ниндәй хәлдәр бар. Ради Хабиров республика юлдарына янә тиешле идараттарның игътибарын юнәлтә. Был юлы республика итәкчесенең дәгъвалары юлдагы хәзаттарга бәйле ине. Дөресрәге, ул хәзаттарның юклыгына. Агымдагы ел дәвамында юлдарга термопластиктан эшләнгән махсус хәзаттар төшерергә кушылды. Шул хәзаттарга кушып, яңа асфальтта төшерелһә яхшы булырмы? Әйе, гидрога бирешмәгән асфальт төшерһәләр, бигрәк тә хәтәр буласак. Әмма мин уйлап утырам да, менә әлеге вакытта бездә күбенсә хәзаттар ролен юлдагы кәлияләр башкара. Уларга карап та кайда барырга кирәклеген белә. Гомумән кәлияләр һинән сорап тормай кайда барырга кирәклеген. Улар һине үзләре алып бара. Гомумән тормышта ла дөрес юл күрһәткән хәзаттар була яхшы булырны. Бәлки кешеләр кызыгысын гомердәрен хак астына куймаҫтар ине. Сәрлектамактагы бер егет китеп барган автомобильдең кыйыгына батып бейгән. Исән калган видеоһын интернетка куйган бит. Әллә газетинде маташтырып карайһыңмы? Шул егеттең батырлыгын кабатлап. Иң югары рейтинглы тапшыру буласак әйткәндә. Миңа ят ул хәтта тәэсир итмәй. Белгечләр бу күренеште язгы азыу дип атайга әйтә. Язгы синдром. Мин аптыраным бу видеоны караганда, ниндәй сәбәп ул кешене китеп барган машина кыйгына бастырып бейткән икән ул. Түләнгән ипотека, я булмаһа беткән түләнгән кредиттар. Мин бына ишеттем, тиҙән танцы проектының Башкортстанда кастинг була, бәлки шунда элегрәк теләгәндер ул. Оны һава бардыр. Кызга бейүсәгә һүз әйтмәгез, ундайдар кешене тыңламай. Был авыру даваланмай кызганска каршы. Егеттер, без бынан ары юлдарда Британия королеваһы Елизавета II-не осратмаясак. Мин уны руль артында күргәндә булманы. Гел матур булып. Кеше йөрмәгән юлларга йөргәндер ул. Гәлсәр быяла төсле машинага ултырып, елмайып, кол булгап тигери. Артта гына ултырып. 92 яшькә йетеп, уның ире аварияга осрашкан, ул баштартырга булган руль артында йөргән. Буга тиклем уны башка сәбәптәр баштартырга җитәрмәгән микән? Мәсәлән, картлык. Бәлки уга руль артында оек баштар бәйләүдә туктатырга кирәктер. Гомумән Британия батшабикәһен нисек юлда аерырга була? Нисек? Ул бит әби, уның багажнигында һәр вакыт банкалар сыңлай. Һәм егеттәр, Гарәбстандан килгән яңалык. Әле? Мин дә шуны карап утырам инде. Гарәбтәр дөнья тарихындагы иң кыйммәтле рәсемде югалткандар. $400 миллион аукционда һатылган картинаны Абу-Даби музее күргәзмәгә сыгарга тиешене тәүдә билдәһез сәбәпләр аркасында ул музейда куелмаган, азак музей итәкчелеге без рәсемнең кайда икәнен белмәйбез дип акланган. Әйткәндә картинаның авторы Леонардо да Винчи, ә әлеге хуҗаһы Сәгуд Гарәбстаны шейхы. Мин ул рәсем өчен яуаплы кешене әле күз алдына килтерергә тырышып утырам. Син күз алдына киләме? Юк, ысым, ул бит инде $400 миллион акчаны бына шундый күз алдына тотып, монан соң юк итү дә, онан соң аклану керек. Аклану керек. Белмәйм, юралды. Аңа кыйбат инде менә. Гарәптәр өчен
Бәлки 40 сомлыктыр ул. Бигрәк тә шейхтар өсөн. Юк, Абу-Дабига безнең әсәйләрдәй бәрер кирәк. Олар әйтә бит гадәттәгесә. Кисә кайда калдың? Шунда ята. Шунда ук табып киләчәкләр. Ә бездә иһә кунакта бүген Гарәбстанда ла югалмаган, Казанга ла барып кайткан төркемдең өйрдең башы буласак. Картинаны урлап Башкортстанга каскан Ренат Рамазанов бездә кунакта. Аргымак ат юл башлар тиһәләр дә, безнең Аргымак инде башланган юлга кушылырга тора. Каршы алыгып Аргымак төркеме җитәкчесе, солисты Ренат Рамазанов. Аргымак тоқтатабыз. Сәлам, Ренат. Сәлам. Әйдә, рәхмәт. Безнең автомобильгә Тимер Аргымакка. Ассаламу алейкум, Ренат. Алейкум сәлам. Дубай сүрлегенән Эфе күләвенә кайтып төшү нисек үтте? Дубай турда. Рият. Саудовская Аравия, был Арабские Эмираты, Дубай. Безне йөрмәгәс белмәйбез. Шулай да сүллектән фигүләүләренә кайттым бит. Рәхәтләнеп кайтаң, о, минең Башкортстаным ғазиз мотор йөрем дип, кайдарда ягына йөрәһәң дә, бер-ике көн теге мотор барар урында барып карточка төшәң дә, шуны кайтып килә. Ана уйнай көүгә йөреп кайтам. Акклиматизация дигән мәгънәне танышырга туры килдеме? Күптән юк инде. Димәк, Антарктидаға хәзер балыктырып ташлаһаң да, Не, берничә сәгатьтән күнегә генә куярбыз. ато. Кине башында кәпәс мотор. Кайдан алып кайткан уны? Ул кыргыздар шундай капастар тегеләр. Алла рәхәт үзе шуны җитештерергә инде. Аргымак дип. Якын киләсәктә бизнесмен булырга хыяллар. Безнең үзебезнең бренд, лейбл дип әйтик, шундай нияттер бар. Яйлап уны да булдырбыз дип өмет итәм. Ана Blackstar Burger булдыралар. Безне мәмнән кем. Автомобильдәр йыу нөктәһе шулай Blackstar'да кебек асылы Аргымак дигән. Аргымак йыуыдагы. Туристик автобус эшләп килә Аргымак бренды автомобиле. Исегрәк уның хәлләре. Үстерергә инде шул юнәлештә. Тик үзебезнең даими рәвештә эшләп йөргән эш менән ана берме, айна берме дип шундай график төзергә әлегә авыррак. Урын yerine yetkirib, grafiklарды, gastrollarda бөтәһен дә бергә тоташтырып, моныһын да даими рәвештә ебәрбез дип өмет итәбез. Аргымак брендына һәм патент алган. Оның өстендә лә совет алу тиз нәмә түгел. Шуның өстендә эште кадрлаштырырга һәм тизләтергә кәңәш бирәбез, чөнки Әйе. Әлбәттә патент шулай. алучылар заманы хәзер. Гомумән республика кимәлендә мондай эшләр башкарыла. Безнең башкорт тукымлы аттарда хаклау үрсетү. Bir көндә иртән уянһаң, Аргымак брендлы кәпәсе торып калган. Илама. Яйды көтеп йөрәме? һәм кыргызларга килгәндә дә кыргызлар һәмгә яңылышмаһам, гарәп әмирлекләренә эләгергә форсат бирде. Әйе, уларның былтыр үтте бит бөтә дөнья күчмә халыкларының уеннары. Шулай ук еңеп кайткайнык этнохит номинациясын. Һәм дә инде бездә был күчмә халыклар Йыһаны дип аталган фестивальгә кунаклар итеп сакырга итәләрне. Гонорар түләп айрым. Шул амин белеп калгас, бәлки без дә конкурста катнашак нисек карайга дип. Улар әйттеләр инде, не бик маңгай карап, тик ул вакытта әлегә гонорар булмаячак инде. Конкурстың бөтен теге фонды $100,000 иде. Һәр бер номинацияга $10,000 каралган гран-прига. Шул уны алып кайттык. Әле уен китәңдә. Йөрәгеңдә. Ләкәтә затына мазылап торган. Гарәп шейхтары корпоратив тасадырман. Сакырдылар, безне калдырга итәләрне сыгыштан соң Абдулгазиз корольлары менән осрашуга һәм дә безгә Мәккәгә тур оештырып, шулай итеп билетларны алмаштырып калдырга итәләрне. Безнең Башкортстанның 100 еллыгы булгач, без әйттек, инде безгә гафу итегез, Безнең үзебезнең король бетәтеле. Әгәр дә теләктәре туды икән, тагы сакырдылар әле алды бер. Әлбәттә. Алмавыгыз хәерлерәк булган, чөнки гарәптәр
Дөньяла иң кыйммәтле картинаны югалтқастар һеҙҙә унда. Балып қалуығыз Gözмөгөгөз менән ҡуша. Улар 400 миллион картинаны юғалтҡандар. Ҡайтырға беҙҙән аҡса һорап ятырын. Емел күрше. Бер 50 меңдән кәйбереле. Ҡайтҡас бе. Әмирлектәрҙә Йәмил һәр саҡтарса, юҡ, ҡайын алай. зарплата килә. 2 бала алыштырам да. Әмирлектәрҙә һеҙҙең сығышты саттылар, абына был илдән һеҙ алып ҡайтҡан иң сағыу тәьҫорат ниндәй? Песчаный бураны күргән аҡсы итте. Ромбураны. Ғәләмәт тегене ҡаплай да тынарлыҡта да, күҙ асырлыҡта түгел, шуға улар ҡапланып ҡына тирәдә. Беҙ унда таралышып йүгерешәбеҙ, һәр береһе тегене тараҡандар шикелле. Кәпәсеңдә ярҙам итмәнем. Булар ҡапланды, рәхәттән бирү тигәтәләр. Хәҙер репертуарға Томбураны халыҡ йырын индергә теләк уянманы. Даими рәүештә гастрольдә күмәкләп йөрөйһегеҙ егеттәр менән гел генә бергә. Ялҡытып китмәйме? Бер-берегеҙҙе күрә алмай башламайһығыҙмы? Хатта менә беҙ өсәү дә оҙағыраҡ бергә була башлап, тас-тус әрләшә башлайбыҙ. Ҡай саҡта булып ала инде теге бер-беребеҙҙе төрттөрөп нидеп. Егеттәрҙең телләре бигерәк әсе. Ғөмүмән беҙҙең гастролдар не ямаҡ үтә. Comedy Club эргәлә нервны күреп тибет. Башла итеп камералар ҡуйып беҙҙең гастролды төшөрһәң, уны айырым тапшырышырға була. Инстаграмда күрәткәндә шундай фекергә үҙем килдем дә инде. Башҡа кешеләр, башҡа фестивалдә ҡатнашҡан кешеләр алай ҙа башҡорт телен аңламай. Һеҙҙең әсешәр тотарҙы тәржемә итә алмай дип ҡыуанып ҡуйҙым. Һуңғы арала һине Ринат Илаҡ, Илде ҡолаҡ дип күсерәселәр. Булманы. Сөнки алда Нурсәс халҡына медалын таҡҡанда һин үҙең әйтмешләй илап көлгәнһең. Унда мин түҙә алманым, ни өсөн? Сөнки шундай беҙҙең мәшһүр бөйөк шәхестәребеҙҙең үҙҙәре алда Сәс Нур халҡына күкрәктә ҡулымда Рамия Ғариповтың үҙе тәржемә иткән китабы, шуларҙы тотторғас, мин бөтәһен дә күҙ алдыма китереп, шундай ҙур мәртәбәле бүләккә инде минең күңелем тулды ла түҙә алманым. Һеҙҙең ижадҡа килгәндә, Музыкаға туҡтала. Музыкаль даирәне күҙәткәндә һеҙ һәр ваҡыт ниндәйҙер яңы жанрда ижад итәһегеҙ. Ул булһын фанк, Дабстеп, рок, рэп һәм башҡалар киләсәктә ниҙәр көтөргә, ғөмүмән музыкаль донъяла һеҙҙең эксперименттарға бойонмаған жанрдар ҡалдымы ул? Ҡул теймәгән жанрдар. Ҡурай теймәгән жанрдар тип әйтәйек. Бына бының өсөн аңларға кәрәк, нимә ул арғымаҡ. Арғымаҡ ул хәрефтәре бөтөндә ан, рух, һәм ырыҫ, моң, аҡыл, ҡот. Ошо төшөнсәләрҙе һаҡлап килгән һәм дә киләсәк быуынға ҡалдырырға тырышҡан һәм дә еткерергә тырышҡан төркөм бына ошо беҙ. Һәм дә беҙ үҙебеҙҙең ошо ниәтебеҙҙе, маҡсатыбыҙҙы нисек итеп ҡуйҙыҡ. Беҙ бөгөнгө көндә йәштәрҙең иғтибары нәмәгә йүнәлгән, нәмә мейнстрим тип әйтәйек, бөгөнгө ошо ваҡытта, тап ошо ваҡытта, ошо сәғәттә нимә менән йәштәр ҡыҙыҡһына, шул арғымаҡ. Шуға һәр ваҡыт, һәр заман мода нисек үҙгәрәсәк, йәштәрҙең иғтибары ҡайһы яҡҡа йүнәләсәк, шул йүнәлеш буласаҡ арғымаҡ. Арттырып ебәрмәҫ өсөн дә, һәм дә үҙенсәлеген һаҡлар өсөн дә, маҡсатыңды, ниәтеңде ошо йүнәлешкә керетер өсөн күп итеп алдан уйланабыҙ. Беҙҙең төп маҡсат эшләргә, йәштәргә ниндәйҙер бер ҡапҡа. Теге ҡыҙыҡһындырып, уларҙы мына ҡарағыҙ, хәҙерәк иғтибар итегеҙ дип. Хәҙерәк әгәр дә битбокс фәлән нәмәнән башлана икән, бигерәк тә беҙ мәктәп балалары өсөн йөрөйбөҙ күп итеп, балалар баҡсаларында. Уларҙың беренсе үк секундтан иғтибарын йүнәлтһәң, яйлап, улар менән үҙҙәренең телендә һөйләшеп, ауҙараһың да иғтибарҙарын, яйлап тарих һөйләй башлайһың, яйлап үҙебеҙҙең ғөрөф-ғәҙәттәр тураһында, милли йолалар, шәхестәребеҙ тураһында, саф, таҙа итеп кенә ҡурайҙа уйнап, думбырала уйнап, шулай итеп, араһында ғына теге 25 кадр шикелле. Заманса музыкаль йүнәлештәр ул ҡармаҡ ҡына. Ул теге гарнир ғына. Основной блюдо үҙебеҙҙең ошо милли йолаларыбыҙҙы һәм дә мәҙәниәтебеҙҙе, ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе һаҡлап ҡалыу. Шуға беҙ уны теге соус менән приправить итеп кенә башта бирәбеҙ дә, аҙаҡтан тап үҙен генә күрһәткәндә матур итеп ҡабул итәләр. Әгәндәй, Ринат, һеҙ күптән түгел яңы яҙмаларығыҙҙы интернетта түләүле сервистар аша да тарата башланығыҙ. Беҙ бынан алдағы яҙмалар, улар теге
Рус айтмыша, на коленках сделанные были такая. Сифаттары... Үтмәт балта менән. Үтмәт балта менән. Шуға мөмкинселектер дә шулай. Без инде башлаганда студент сакта артык тәҗрибәһез дә, нимәһез дә ул юнәлештә артык таралмагайны бит. Башласа ирекле рәвештә. Шуға шулай итеп, хәзер замана да үзгәрде, мөмкинселектер дә үзгәрде. Аллаһка шөкер, үзебезнең дә хәлдән килә башланы. Шуға күрә хәзер без уны матур сифатлы итеп Европа һәм Россия кимәлендәге язмалар эшләп һәм дә запись, сведение, мастеринг дигән нәмәләр бар. Шуларда матур итеп сифатлы эшләп, ошо iTunes, Google Music, Яндекс Music, ошо бөтә булган ошо музыкаль нәмәләрдә, селтәрләрдә үзебезнең яңа язылган язмаларда куя башланык. Шәүһе сакты. Акса килтерәм. Килтерә башланы. Шәүһе сакты хәзер менә тагы өмет ителәр менә одакламай тагы икәү сыгырга тиеш. Шәүһе өстендә тагы эшләп әле. Хәтта безнең тамашасыга килгәндә улар музыка үсетләп, уны үләүле рәвешле хатып алуга күнеккән дип әйтергә буламы? Хәзер Бында безнең генә тамаша түгел, без Аллаһка шөкер төрле илләрдә лә беләләр. Шуга мәсәлән запростар төрле яктардан караганда, шул казактар, кыргыздар, төректәр һәм дә Европа яктарында ла йөргән безнең күптән безне күзәтеп барган безнең тамашачылар социаль сәтләрдә улардан да төрле скачивание нәмәләр күренә һәм дә күпселек шулар хатып алалар. Без шуга без дөнья гимәлендә буны тарата башланып, үзебезнең Башкортстанда гына түгел, бөтә интернет селтәрләрнең на просторах всего мирового интернета. Ринат, безнең дә үзенә күрә фестивалебез бар. Ул Хорозлар һәм Яптар фестивале. Без һиңа ябай гына хорозлар бирәбез. Һин ул хорозларга 5 секунд эчендә башыңа нимә килә, шуны җавап бирергә тиеш. Әзереңме? Үзләп җавап бирһәң дә була. Әйткән Ринат. Эзләп безнең машинаның двигателен тавышын сыгаралар. Бuna ниһаят машина Ул машинаның двигателен Мен капотын асып барам. Беренче сорау миннән булыр. Аргымак төркеменә һәм аның лидерына бына шундай сорау. Башкорт телендә ат тураһындагы өс йырды ата. Вакыт Бер. Диярле гендер акболатын өрне 5. Аргымак дигән йыр ул һинең репертуарда. Авария. яңа йырның бер яңа усман. Акара йырга кайда? Кара йырга онытылды. Кайда? Вакыт бетте. Кайда Сибай? Яшелдә генә сана. Онда ат куйдырганда түгел. Сана үзеңә китеп бара алмайды. Иләгә икенче сорауга әлегенә сүллектән әйләнеп кайткан кешегә бу сүллектә иң кирәк булган 3 әйбер. 1, Шарф, 2, күзлек һәм һау. 4, 5. Марин. Кәлегә кереп алдың. Сүллек кәлегәне кереп алдың. Киттек артабан. Мин берәйин сираттагы ораудым. Аргамактың грим бүлмәһендә булырга тиеш 3 әйбер. Райдер, һеҙҙең райдер тип. 1, Кымыз, 2, ҡаҙы, ҡыҙ. Моғайын да ҡаҙлыҡты китер. Һәм тымызлы тойып торды. Һәм был иң үзенсәлекле җавап булды. 3 җаваптан да хәрефенә башлады. Ринат, киләһе һорау арғымаҡ төркөмө башҡара алмаған 3 көй. 1. Вивальди, нәмәкәй теге времена года. 4, Нәмәкәй. Вивальди мезгилдә. Бына һеҙгә стимул тип әйтәйем. Бәргез көс башҡарып Бына просто хәжәте юҡ шуға. Шулай да киләһе концерттан Вивальдиҙы көтәбеҙ. Әй, Һеҙҙең башҡарыуҙа. тап шул көй менән башларға. Һәм һуңғы һорау, концерт тамамланғас һеҙ әйтә торған 3 һүҙ. 1, Иман, 2, рух, дәрт, аҡыл. Афарин. Молодец.
Концерт тамам кебек безнең каналда тамам әйткәндәй, аргымак дигән атаманың хәзер аңлабызса һәрбер хәрефтең аңлатмаһында. Ул аңлатма шунда ук тудымы? Әллә һис тәүдә аргымак кына иде. Мәрьям Буракаева тудырды ул мәгънәләрдә. Аны без Зөлфәр Әхмәтов Милли яшьләр театры актеры менән танышкас, уйланып йөрендек, нисегрәк исем кушырга, нимәгәдер шул вакытта ул каминаттан сыккан вакыттамы, ошо китапты өстәлдә күреп калдылар. Бана бит исем дип миңа тәкъдим итте. Тәкъдим иткәч тә без һәрбер хәрефтең мәгънәһе булуын әйтте бит инде шунда. Әлбиттә, бұл бик матур исем. Әйдәгез ошо исемде алайык та, как корабль, как назовешь, так поплывет диләр бит. Аллага шөкер, ошо матур изге нияттәр менән, теләктәр менән яйлап үзебез тәрбияләнеп киләбез, үзебезнең өстебездә эшләйбез. Нәфсеңде тәрбияләгән һайын киңәеп бара. Юл үз өстеңдә эшләп, халкың, ерең, телең, динең өчен ниятләрең булһа, ихлас булһа, Ходай Тәгалә бөтә булган юлларда асып ебәрә. Сираттагы программа Биби Рәхилә нимә аңлата? Ул исем без Дәүләкән районына бардык экспедиция, Дәүләкән инәләре менән ахирәттәр ансамбле менән танышып, шунда без 2013 ел булды, 12-нче 13-нче елны булды. Әйтәйек, Башкорт дәүләт телевидение менән бергә бардык. Шунда тапшыру булды. Улардан ошо язып алган йөрдең береһе безнең архивта озак итеп ятты. Һәм дә яңрак безне китереп чыгарып, ошо итеп эшкәрттек инде. Заманча стилгә халып, юнәлешкә инәләрне сакырып, бергә репетиция үткәреп, баштан йөрүлегенә шул сыгыш булды. Әлбиттә, без эзләнәбез. Кайсан ниндәй сыгыш, ниндәй йыр, шуны бөтенендә режиссерлар менән кәңәш итеп, кайда нимәгә килешә, килешмәй, нимәгә кирәк, ниндәй тех задание безгә биргәс, без шуны эшкәртәбез инде. Ләкин галимдар кебек экспедицияларга йөри. Әлбиттә, кайда булганда, ниндәдер бер мөмкинчелек булһа, берәй ишетелмәгән яки берәй кызыклы вариантты язып алырга без гел әзербез. Һәм дә безгә менә Юлай Гайнетдинов гел шундай матур башкарылмаган яки башкарылган уникаль варианттарды безгә тәкъдим итеп, без шуларны күңелебез аша үткәреп, я традицион юнәлештә, я берәй ниндәдер булһа, теге заман сәдрәк элементларны кертеп, шул итеп репертуарында эшләйбез. Әйткәндәй, Ренат, телевизор караучыларга әйтеп үтәйек, аргымактан айгыр аты менән без кайда китеп барабыз? Без аргымактан айгыр аты менән айгыр аттарда йөрергә китеп барабыз. Һиңа үзеңә еш кына һава йөрергә туры киләме? Авылда картай менән кәрсәемдә яйгы көннәрдә өч айга мине ибәрә торганнар, атайым әсәем. Шуга авыл тормышы миңа бик таныш, бесән дә, утын да, ат та. хөрмәтле тамашачылар, без Таһир Күсемов исемендәге Акбозат ипподромында. Һава йөребезме, әллә арба йөребезме, уны һәрбер адан белдерегез. Кем ничек йөри белә, шулай йөрәсәк без. Һин беренче тапкыр йөрисең башкорт тукымлы аттарны. Юк, мин башкорт малайга. Як, һин авылдардагы аттарды шулай ук безнең тукымлы аттар дип аналар. Әлбиттә, безнең шул атайым туган авыл, Муса авылы, Күгәрсин районы. Анда безнең Ромашка дигән ат була торгайны. Йондоз дигән колонсага була торгайны. Шунда йөри торгайнык. Орлик, Буян, һәрбер райондагы ат кушаматтары. Һабантуйда сапканың булмадымы? Һабантуйда сапкан булманы. Булай айрым шунда авыл буйлап эйик буйдарын саптыртып йөри торгайнык. Мин калала тугас, калала яшәгәс, авыл тормышын һәм дә аттарды шул яйгылеккә яки кышкы каникулларга гына күрергә туры килде шул. Яйгылеккә. Бармыла алда? Авылга күчеп китеп. Аттар йөрүләр. Бер изерләгәне бит. Камы дисеп шунда. Корай тартып. Бирһен Ходай, иптеләйек. Тәртипле генә, матур гына, шәп егеттер, бит. Сәфәр, вәзир. Әйткәндәй, Акбозат ипподромында аттар өчен солярийда бер тишә күрә. Без башкорт тукымлы аттар өчен хафаланмак та була. Бездән дә яхшырак яшәйдер. Аттары, тала, тамактары тук,
холу менен шекер генә ашайдар. Әбет холу бутка ашайбыз шекерди сейсебез. Сейсебез. Бизгә караганда яхшырак яшәйләр монда аттар. Безнең көн түгел бүген. Бұл аттар һине өсөн бейек миңа тәпәш. Икәүләр безнең өчен үтә текә. Ат Ямилгә рәхәт. Без гомумән Филус менән дуга менән тәртәне айыра белмәйбез. Шуңа күрә ситтән генә карап торабыз. Hayt kara yurgam, hayt kara yurgam, hayt kara yurgam, hayt kara yurgam. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшырылган төп геройлары менән янә танышып үттек. Ул да булһа Филус. Филус янында Вәзир. Вәзир янында Ринат Аргымак Рамаданов. Минин янда Сәфәр. Минин һеҙҙең ҡолығыҙ Ямил һәм икенсе ҡолығыҙ Ғәзиз. Беҙҙән һеҙгә теләк, йөрәгегеҙҙә һәр ваҡыт эйәрле йөгәнле ат ятһын. Эйәрле ат без менгәндәр, һау булығыҙ, йән һөйгәндәр. Аңлы, рухлы, иманлы, атлы булығыҙ. Хушығыҙ. Осрашҡанға тиклем.